Зейде шимбелерде ерминкелер гырли, аларда фермерлар яшеше белән сату итә. Шәйгердановлар машина белән килеп туктауга, суган аларга субу ишарат тезелә. Лук купили, мало урожая нынче. Сегодня выбор хороший. Мин елда ярминкәдән текмәктән Шәйгердановлар суган сатып алам. Быелда алдым, суганнары искиткеч эре, кышын яхшы саккана ди Фирдәүсә Мансурова. Шәйгердановлар суганны капшыклап алып бетерәләр. Фермерлар үтә эссе, кыры җәйне ничек шулай мул уңыш үстергәннәр соң? Без журналистлар Шәйгердановлар хуҗалыгында булып кайттык. Ольга һәм Икраметнең Шәйгердановлары күп еллар яшелчә үстерә, быел исә суганнары мул уңыш бирә. 10 гектар җирдә суган һәм кәбестә үстергәннәр. Я очень рада, что Агымдагы җәй үзенчәлекле булса да, без мул уңыш үстерә алуыбыз белән горурланабыз. Суганның төрле сортларын үстердек, алар эре булып үсте, тәмлеләр, ашап туйгысыз ди Ольга Шәйгерданова. Шундый мул уңыш алуга тамчылау сугару технологиясен кулланылып ирешелә, үсемлек тамыры тәүлек әйләнә сугарылып торыла. вкусный, он годится для салатов. Красный у нас лук, белый и желтый. Все сорта, урожай очень хороший. Күз алдымда капчыкларга суган тутырылып өемгә өелә бара. Басуда шара-шара җәйрәп яткан кызыл, ак сары суган түтәлләрендәге мул уңыш шул рәвешле чират көтеп ята. Әлеге кәбестә паспорт буенча 4 килограмм барга тиеш. Ул быел 6 килограмм булып үскән. Кәбестәләр белән Шәйгердановлар аеруча горурлана. Кәбестә басуы өчен корткычлар белән шактый көрәшергә туры килә. Капуста у нас Корткыч бүҗәкләрдән котылыр өчен вакытында махсус катнашма сибеп чыктык, аларны күз уңына тоттык ди Ольга Шәйгерданова. Фермерлар ел саен яшелчәдән мул уңыш үстерә, бер елны карбызлары белән республикада да танылдылар. Тиздән алар зәйләрне кәбестә белән дә сөендерәчәк. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Илью Казамарова, Зәй хәбәрләре.